халыкның сәламәтлегендә фельдшер белән авыл башлыгы иң беренче менә һәрбер гражданның авылда бит инде безнең былай да артык күп контингент түгел дип әйтәсем килә. Елдан ел кеше саны кими. Озак еллар эшләгән фельдшерлар бит инде безнең нигездә авылларда. Сез барыбер һәркем белән аралашасыз. Барыбер бер күрүдә инде шундый озак еллар тәҗрибә туплап, инде кешенең самочувствие дибез бит инде үзгәрешен тоеп аласыз. Һәм менә бу вакытта мин инде сорар идем сездән игътибарлы булып, бер-беребезгә гомумән битараф булмасак иде сәламәтлегенә дип әйтәсем килә. Шушы диспансеризация булуына карамастан, аның үзенең процедуралары бар бит инде, флюорография булуга карамастан, безнең онкология белән авыручылар һәм инде менә бу соң стадиягә килеп җитеп, инде коткарып булмаслык хәлгә килүләр күзәтелеп тора. Шуңа күрә менә монда үзегезнең нинди ниләрегез бар, фикерләрегез бар дип сорыйсым килә мине фельдшерлар сездән. Мин сезгә беренче чиратта бик зур рәхмәтле. Менә Дилбәр Миркасимовна да үзенең чыгышында әйтеп битер. Әлем авылы буенча безнең иң нык күп кеше гаиләләп, менә массовый чирләгән җирлекләрнең, авырган җирлекләрнең берсе дип әйтәсем килә. Ләкин шушы ковидтан әлем җирлегендә бер генә кеше дә вакыйлыкка күчмәгән. Мин моны зур тырыш хезмәт нәтиҗәсе дип бәяләп китәр идем. Һәм менә бу февраль ай нәтиҗәсе буенча да, алдагы айларныкына караганда да, безнең әлем җирлеге иң соңгы әлем инши башланган монда килгән елларда да соңгы позициядә. Мин инде бер кайчан да булмаячак алгы позициядә дип Дилбәр Миркасимовнаның әйткәндә хәтерлим, ләкин менә бу соңгысында инде беренче бишлектә. Моны барыбер менә бу соң гаиләләр, авыр гаиләләр белән максатчан эшләү нәтиҗәсе дип бәяләп китәр идем. Һәм инде менә шушы фельдшерларын бик уңайлыктан бәяләп әйтте инде авыл башлыгы да, чыгышында да аны күрербез. Шуңа күрә менә шу үрнәктә матур итеп эшләргә дип әйтәсем килә. Учреждениянең баш врач приказы нигезендә эшкә алына һәм эштән азат ителә. Фельдшер баш врачка һәм аның урынбасарына буйсына. Фельдшерның эшчәнлеге нәрсәләрдән торасың? Фельдшер дәвалау һәм профилактика эшләре буенча план төзи, шушы план нигезендә үзенең эшен эшли. Эшен дәвам итә. Үзенең территориясендәге халыкка беренче һәм ашыгыч ярдәм күрсәтә. Авыруларны дәвалау учреждениесенә җибәрә, кирәк вакытта үзе озата бара. Медпунктта авыруларны кабул итә, табиб назначениеларын үти. Бала тудыру йортыннан яңа туган баланы, әнине кабул итеп ала һәм соңыннан баланың үзенең үсүен күзаллап күзәтеп тора. Халык арасында медик булмаган бакчаларда, ясли бакчаларда, мәктәптә санитар профилактик эшләрне алып бара. Инфекция, паразитлы авырулар, агулану очракларын үзәк хастаханәгә һәм санэпиднадзорга хәбәр итә. Һәр йортка кереп обход ясый, подворный обход дибез инде без моны. Инфекциялы авырулар белән бәйләнешле кешеләрне тикшерә, күзәтчелек алып бара. Янгынга каршы сакчылык чараларын күзәтеп тора. Куркыныч булганда тиешле урыннарга хәбәр итә. Ел башыннан без госгарантия буенча флюорография, маммография, диспансеризация буенча планнар кабул итәбез. Без бу планнарны үтәргә тиеш. Планнарны үтәүдә фельдшерларның өлеше бик зур. Алар халык белән эшләргә, флюорографияны, маммографияны, диспансеризацияны үтүне халыкка аңлатырга, үзәк хастаханәгә җибәрергә тиеш. Һәм бу өлкәдә инде фельдшерларга безнең авыл җирлекләренең дә ярдәме бик кирәк. Күзгә күренеп торган онкология авыруларын беренче стадияда табу күпчелек фельдшерлардан тора. Фельдшерлар буларны күреп алып, табибка җибәрергә тиеш. Соңгы стадияга җиткәнче. Бүгенге көндә иң актуаль тема булып, яңа типлы инфекция, коронавируска каршы вакцина ясау тора. Фельдшер һәрбер кешегә бу турыда аңлатып, бу авыру турында аңлатып, аңа каршы вакцинаның роле зур икәнен аңлатып, һәрбер кешене район үзәк хастаханәсенең прививка ясау бүлмәсенә җибәрергә кирәк. Фельдшерлар арасында
Менә бу фельдшер безнең бик начар эшли дип әйтерлек безнең фельдшерларыбыз юк. Фельдшерлар күп кырлы, бик зур эш башкаралар. Киләчәктә аларның эшләрендә зур уңышлар, сәламәтлек телим.